Мәсәлән, июнь айы өчен мин түләдем 3745 сум. Июль айы өчен миңа килде 7291 сум. Айгөл Бикиева гаиләсе белән Салават күпер торак комплексында 2 бүлмәле фатирда яши. Август айы өчен түләүләр кагазындагы сумманы күргәч аптырашта калдым ди. 7500 язылган. Шуның 3500 капиталь ремонт кертеме. Счет фактурада яңа түләү барлыкка килгән. Нишләп безгә 9 ай өчен шундый зур суммалар күчергәннәр? Айгөл 2 ел элек Салават күперендә социаль ипотека буенча торак алган. Узган ел ул яши торган күп фатирлы йорт республиканың гомуми капиталь ремонт программасына кертелгән. Мы понимаем, что возникает уже отдельная социальная ответственность. Без барысында аңлыйбыз, кешеләр алдында өстәмә җаваплылык барлыкка килүен дә беләбез, ләкин капиталь ремонт өчен түләүләрнең мәҗбүри булуын халыкка аңлатырга кирәк. Күп фатирлы әлеге йорт 2 ел элек кулланышка тапшырылган. Бер карасаң, монда капиталь ремонт турында сүз дә була алмый кебек. Икенче яктан, монда яшәүчеләр социаль ипотека түли һәм алар документ буенча караганда әлеге фатирларның хуҗалары да түгел. Аделина Фролова ятим социаль найм килешүе буенча фатир алган. Түләүләрдә гадәттәгедән 2200 сумга артык килгән ди. Вообще, если верить тому, что пишут в интернете, у меня идет 100%. Интернеттагы мәгълүматларга караганда миңа ятим буларак тулысынча ташлама каралган. Ягъни мин капиталь ремонт өчен бөтенләй түләмәскә тиеш. Как вернуть налог 13% за первоначальный взнос, мы не собственники? Беренче ел кертем өчен 13% салымны кайтарып булмыйсыз, фатир хуҗасы түгел диләр. Капиталь ремонт өчен кертем дигәндә хуҗа түгел дип тормаганнар, аңлап булмый. Салават күперендәгеләрне борчыган сорау буенча дәүләт торак фондында аңлатма бирделәр. Анда әйтүләренчә, фатир хуҗасы булмау капиталь ремонт кертемен түләмәскә дигән сүз түгел. Бу соңгы беркетмә шушы фатирны кабул итү акты булып та тора. Шушы актта гаиләләрнең шул беркетмәгә кул куйганнан соң фатир өчен торак коммуналь хезмәтләргә түләргә һәм шулай ук капиталь взносларны да түләргә дигән йөкләмәсе барлыкка килә. Капиталь ремонт өчен кертем ни өчен берничә ай өчен бер юлы җыелып килгән. Монысы инде икенче мәсьәлә. Республиканың торак коммуналь хуҗалык фондында бу сорауга язмача җавап бирделәр. Анда аңлатуларынча, Салават күперендә торак фонды дип аталучы идарәче компания хезмәт күрсәтә. Узган елның гыйнварында, ягъни Салават күперендәге йортларны капиталь ремонт программасына керткәнче, торак фонды һәм идарәче компания агент килешү төзегән. Документ нигезендә идарәче компания торак коммуналь хуҗалык фондына капиталь ремонт өчен турыдан-туры акча күчерү буенча фатирлар турында кирәкле белешмәләрне җибәрергә тиеш була. Тик бу эш вакытында башкарылмый, түлисе акчалар җыелган диләр. Белешмәләрне быелның июнь айында тапшырдылар. Аңа кадәр идарәче компания халыктан капиталь ремонт өчен кертемнәр түләтмәде. Шуңа күрә квитанцияләрдә җыелып килгән барлык сумма күрсәтелгән. Социаль ипотека буенча фатир алучылар торак хуҗасы булмаган чакта капиталь ремонт өчен кертемне түләргә тиешме? Без Татарстанның дәүләт торак инспекциясына да мөрәҗәгать иттек. В законе четко указано, собственник жилья. Законда ачык итеп язылган, аны торак хуҗасы түләргә тиеш. Әгәр дә ул фатирның хуҗасы түгел икән, безгә мөрәҗәгать итсен. Аңлатырбыз, хукукый яктан ничкәлекләр дә бар, һәр яклап карарга кирәк. Җавапка караганда сораулар күбрәк. Агент килешү нәрсәне аңлата? Ни өчен идарәче компания фондка белешмәләрне вакытында җибәрмәгән? Моның өчен хәзер халык зыян күрергә тиешме? Салават күперендә яшәүчеләр прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Идарәче компаниядан да аңлатма көтәләр. Илдар Сафиуллин, Дилара Минаева, Яңа Гасыр каналы.